Зейді яшәүче 2 яшьтә 10 айлык Данил Онищенкога ярдәм кирәк. 9 айлык чагында табиблар аңа лейкоз, кан рагы дигән диагноз куя. Шул көннән бирле Данилны терелтү өчен әти-әнисе хастаханә юлын тапты. Сразу начали химиотерапию делать. Вот проделали нам 3 блока химиотерапии до июля, до конца июля мы лежали в Казани. Проделали 3 блока химиотерапии, вывели его в ремиссию. Август мы были дома. И вот в сентябре поехали уже в Москву, сделали нам первую пересадку. Бер ел элек кечкенә Данил катлаулы операция кичерә. Әтисе Вячеслав донор була, аңа сөяк мие күзәнәкләрен күчереп утырталар. Операция уңышлы уза. Ел дәвамында диагноз турында бераз онытып, без бит моны җиңдек дигәндә генә мәкерле авыру яңадан барлыкка килә. Бүгенге көндә Төркия табиб-онкологлары Данилга чираттагы химиотерапиясын ясарга ышандыра. Тиз арада Онищенколарга 3 миллион сум акчаны җыеп, тиешле дәвалау курсларын алырга кирәк. Хәзерге көндә алар өчен һәр минут кадерле. Сабыйның әти-әнисе балаларын дәвалау өчен акчалата ярдәм итә алган һәркемгә өмет баглый. Изге күңелле кешеләр барлыгына ышаналар. Мы вас просим о помощи. Данилушке надо вылечиться, понимаете? Ему надо жить. Помогите, пожалуйста. Нужно собрать сумму 3 миллиона. В ближайшее время. Канында яманшыш авыруы булган Данил Онищенкога ярдәм итәргә теләүчеләр экрандагы реквизитлар буенча акча күчерә ала.